2023 елдан башлап республикабызда 2030 елга кадәр профиль алды һәм профильле укыту системасын үстерү, хезмәт базарында ихтыяҗ зур булган профессияләргә һөнәри юнәлеш бирү буенча уңыш концепциясе тормышка ашырыла. Әлеге концепция кысаларында һөнәргә беренче адымнар муниципаль проекты үз эшчәнлеген башлап җибәрде. Беренче адым дип атаган муниципаль проект белән эшчәнлекне башлап җибәрдек. Менә 3 көн дәвамында техникум базасында лицей укучыларының 8нче сыйныф укучылары укыйларда һәм шул ук вакытта профессияләр белән таныша. Бу проект уңышлы булыр дип уйлыйбыз һәм киләчәктә дәвамлы булыр дип ышанабыз. Хәзер дөнья шарында, Россиядә, безнең илебездә эшче кешеләрнең кирәк булуын, эшче куллар күп кирәк булуын, бөтен җирдә кадрларга голод. Шуңа күрә шушындый проект эшләргә булдык. 8нче класс укучылары безнең техникумга килеп, шушы техникум стеналары эчендә башта үзләренең дәресләрен укыйлар, үзләренең дәресләрен укыганнан соң үзләренең труд дәресләрен безнең мастерскойларда үткәрәбез. 3 көн дәвамында Мөслим лицейның 8нче сыйныф укучылары Мөслим политехник техникумында төп дәресләре белән бер рәттән гамәли күнекмәләр алдылар. Үзләрен эретеп ябыштыручы, пешекче кондитер, шофер, слесарь буларак сынап карадылар. Если в прошлом году мы просто показывали и дети смотрели, кто-то пробовал, 1-2 человека, то в этом году уже они будут пробовать непосредственно все, и девочки, и мальчики пробуют, как это будет в процессе работы у них выглядеть. В дальнейшем будет видно, они способны к этой профессии или не способны. Как говорится, силом мы никого не приглашаем, там, не заставляем, но есть дети способные, которые практически выходят после окончания обучения уже профессионалами. Пришел сегодня в эту кухню. Мне нравится пока что тут все как происходит. Думаю, мне в будущем это пригодится. Там, когда буду жить один, готовить себе еду и так далее. Я впервые познакомилась с слесарным делом. Мне было интересно. Было полезно получить такой опыт. Эшче һөнәрләрнең дәрәҗәсен күтәрү, яшьләрдә аларга карата кызыксыну уяту, яңа технологияләрне үзләштерү, предприятиеләр өчен таләп ителгән һөнәрләрне үстерү менә шундый гамәли дәресләр ярдәмендә нәтиҗәлерәк булачак. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.